Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Әллә ниләр майтарып, әллә ниләр булдыралган кеше кебек йөгереп йөрисең. Беләсезме, кайсы вакытта үзем булдырам дигәндә, булдыралганрак кешеләрне күрми торганда, әнә шул ныгыррак булдырганнарны күргәндә хайран буласың, таныйсың, сыкланасың да, менә ичмасам дисең. Туган тел белән бергәсез, якынрак килегез, күзгә күз карашып, тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә алып баручы һәм аның авторы Зифа Нагаева. Ким икән ул? Андый шәхес, танышсак иде якыннан дисездер. Күпләребез белә, күпләребез белсә дә, артык булмастыр дигән шәхесләрнең берсе. Кайнар сәлам юлладым. Хәерле Фәнир, ничек кенә кәефләр? Аллага шөкер, йөгереп мына килеп җиттек әле. Уфа каласына. Аңлашылды, диде инде безнең телевизор караучыларыбыз. Әйтеп китми мөмкин түгел, әгәр дә инде исәпләп санына чыга алсам. Россия Федерациясының почетлы энергетика, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган артисты, Туймазы районының почетлы гражданины, Бүтән Рәсәй татар авыллары ассоциациясе рәисе. Алай гына да түгел. Илдар Ага Юзеев үз вакытында аның хакында булай дигән: бер канаты сәнәгать, бер канаты сәнгать. Әйе, сәнгать ягыннан шәхсән мин аның белән күптән дустана мөнәсәбәтләрдә. Ул инде билгеле композитор, бик күп матур җырларга жан өргән һәм шулай үзе дә халыкчан итеп, моңлы итеп үзенең җырларын башкаручы булып та халык сөюен яулаган егетләребезнең берсе. Фәнир, нинди генә сораудан башлыйм икән? Беләсеңме, нинди сораудан башлыйсы килә синең белән күрешүне? Ничә сәгать йоклый икән Фәнир Галимов 24 сәгать эчендә? Менә, слушай, бүген монда киләсе булгач 4 кенә сәгать йоклаган чынлап та. Бара мен әйтәм, нинди сораулар бирәм икән Зифа ханым? Нәрсә эшләтер микән? Мен әйтәм, нәрсәдә миннән сорап була микән? Аптырап 4 сәгать йоклап килдем әле. Ну, рәхәт, барыбер, әйбәт. Үзем рөлдә килдем. Йоклайбыз инде, йоклаган чакта, йоклайбыз инде Зифа, дөресен әйткәндә, олыгайгач, картайгач, әле бит әле без олыгайып кына барабыз, картаймаган. Картайгач йокларбыз әле. Фәнир, бөекләр бик матур әйтемнәр калдырганнар. Шуларның берсе бик акыллы кешенең дип әйтәсе килә фикеридер. Әгәр дә аш кеше я нәшәңдә булса, балык бирмә, кармак бир дип. Бу хакта инде күпләр беләләр. Инде әле әйтеп үтелгән мактаулы исемнәреңне җисемле итәр өчен синең иң мөһим тарафың ул хезмәт бирү, халыкны эш белән тәэмин итү дип әйтер идем. Әйдә бу башлангычның иң башына кайтып китик әле. Инде бик күп еллар элек син инде гомер узагына да әле камилләшеп белемеңне институт тамамлап, ахырда башта инде урта белемле булып, аннары техникум тамамлап, инженер вазифасында эшли башлап, шул вакыттан ук бизнесның тәмин ниндидер вакыт аралыгында тоемлап, үзеңнең эшеңне халыкка кирәклеген тоемлап, электрификация юнәлешендә эш башлап китәсең. Ул инде бара-бара билгеле булып китте Илфа һәм моның исеме каян килеп чыкканында шул вакыттан башлыйк әле. Шул еллар акрынлап Фәнир Галимов дигән нигезне сала башлаган түгел микән? Шырында исә менә мин үсә төшкәндә бит инде һәр кешенең үзенең хыялы була. Минем шырында исә беренче безнең җегетләрнең була торганы шофер булу. Ул менә безнең заманның җегетләре һәр вакыт шофер булып хыялландылар. Икенчесе минем җырчы булу иде. Армия хезмәтеннән кайттым мин Шаллыга, Комсомольская путевка белән бит инде 74нче елны. Һәм шунда кайтып эшкә урнашып безне кайтарып берделәр. Бер генә атнага кайтып килегез дә эшкә. КамАЗның төзелә башлаган вакыты, самый гөрләп тора торган вакытлар бит инде. Кайткач әти, әни пенсиягә чыгарга җыйналар. Бәләкәй апайлар укыйлар. Олысы тоже укып йөри. Шуннан соң миннән кишесе армияда. Әни әйтә, инәкиләр әйтә, бей улым ди,
biz пенсияга чыгабыз, сен шалыда каласыңмы инде диләр бит инде. Мин инде шулай иттереп аларның сүзен тыңлап, кире барып анда әле увольнять итмәйләр, син комсомольскийга кайттың диләр. Кире шулай итеп кайтып киттем. Бүтән хыялым шунда укырга барып, җырчы булу хыялы минем. Казанга укырга кирип, җырчы хыялы белән яшәгәндә, менә шулай кире авылга кайттым. Инде үзебезнең районда шофер булып эшләй башладым. Шуннан инде әкренеп өйләргә туры килде. Өйләнгәч инде бала йорт салырга кирәк, үзеңнең учагың булырга тиеш. Ул турыда кайгыра инде җырлар инде ул. Үзем өчен генә җырлап йөри торган вакыт инде ул вакытта иң беренче җырым шушы армия сафларында туды минем. Авылымны сагынып Төмәнәккәем дигән җыр, ул әле дә бик үзебезнең авыллар, авыл яшьләре хәзер аны үзләренең хорларына кертеп, матур иттереп җырлап йөриләр. Sağınıp koydum beni yırak cirlerden, Tümenegim zengər tonlarım, Qarşı basılım nazlı jillerim, Qarşı oldu mine taularım. Tümenekkeyim, tuğan jirkeyim, Bik sağındım sinen işleyim. Tümenekkeyim, tuğan jirkeyim, Bik sağındım sinen işleyim. Әкренеп бүтән җырлар чыга башлады. Ашларда җырлаталар, сәхнәләрдә җырлаталар. Шуннан без менә фән белән танышып киттек. Менә ул шушы фән белән танышып китү бөтенлегә минем ни куйды. Шушы иҗатыма һәм инде алга бару нине дә юл куйгандыр. Бик күп нәрсәгә өйрәндем мин фән дустымнан. Чөнки кемнәр белән генә таныштырмады, кайларга гына алып бармады. Алар белән йөрү башладык. Ondan indi менә ул һәрбер нинең Аллага шөкер, Худайга мин шундый ниле рәхмәтлемен. Миңа һәр вакытта шушындый яхшы һәм инде иҗатлы дуслар һәр вакытта миңа килеп торды. Инде шул минутлардан гына Эсмичи бүлмиче сине кулланып файдаланып әйтәс килә бу фән белән дуслыкның сөйләшү биеклегендә генә, чөнкиләрдә 4 ел рәттән шул бүтін булган аңа карашыңны, җылылыгыңны ниләр белән кайтарыйм дигәнмен. Индидер бөеклек, аңа булган зур хөрмәт нәтиҗәседер. Фәнгә менә шундый үзем уйныйм, үзем җырлыйм дигән конкурсны син нигез булдырып, башлангычын инде 4нче тапкыр 26 апрельдә узачак. Бу теге үзем уйным үзем җырлыйм фәннең соңгы вакытларда бит инде Талиян Мон уйнаучылар бик аз бит инде. Аның тавышы аны пародист итеп алмыйлар, аның чыгара алмыйлар аны. Менә шушыңарга, шушы талантларны табырыннан без инде 2 елга бер уздырабыз. Инде аны менә быел 4нче тапкыр уздырабыз. 2 ел без аны Тимазда уздырдык, 3нчесен Казанда уздырдык. Һәм инде менә быел Түбән Камада Татарстанның 100 елгына арнап 75 еллык җиңү нигә арнап һәм Тукай ебызның туган көнендә Түбән Камада 26 апрельдә без аны Аллаһы бирсә әзерләнәбез. Инде бүтән җирләргә положениеләр җибәрелде. Ул безнең положениеләр бүтән дөнья татар конгрессының сайтында да бар. Һәм инде бик күп сайтларга без аны җибәрдек. Инде күп районнарга, Татарстан районнарына, Башкортстан районнарына, Оренбург районнарына, бу инде безнең уже нигә түгел, региональныгына түгел, инде бүтән Россия булып чыга. Демәк, без әле ачыклык кертеп китә алабыз, катнашырга теләк белдергән кешеләр игътибар, менә бу мәсьәләне яктырту бара. Шушы ике җыр, берсе халык җырын, берсе инде шушы композитор үзенең төбәгендәге чыгарган композиторын җырласа без бигрәк тошатмак. Чөнки талантлар безнең авылларда яталар.
Аларның шушы талантларның шушы авылдагы, именно шул региондагы кешене чыгара алсалар алар күрсәтеп безгә. Бәлки ул какой ниндидер бер алтын җыр, может быть, аны бер олы җырчы алып, булардан җырлап та бер. Фәнир, менә бик күп кеше сайтларда утырмаганнар бар авылларда. Шуңа күрә безнең туган тел каналын әйтергә кирәк, тирә-як өлкәләрдә дә бик яратып карыйлар. Шуңа димәк катнашырга теләк белдерүчеләр кая мөрәҗәгать итәргә тиешләр, сайтны махсус табарга да, анда үзләренең теләкләрен белдереп, язмаларын калдырырга тиешләр, катнашулары турында һәм безнең шулай каралган, беренче анда безнең положениедә күрсәтелгән ике интернет бар, җибәргә почта. Шушы почталар беренче алар җибәрәләр безгә җыр яздыртып, һәм шушы җырны без инде тыңлыйбыз. Һәм инде комиссия белән, комиссиялар бик мәртәбәле жюриләр, алар кемне алабыз икенче турга. Икенче турдагы кеше килә уже безнең Түбән Камага килә. Безне ишеткәннәр кызыксынмый калмаслардыр. Үзең әйтмешли, авылларыбызда, ерак төбәкләрдә, халык арасында нинди генә сәләтлеләр юк. Сәләтлеләр дигәндә, сәләткә, менә шул мин башта ук әйтеп киттем, эш белән тәэмин итүдә, сәләтләрне күрә белүдә бик күп эшләр эшләнелә синең тарафтан, Фәнир. Әйтеп китик әле, тукталыш ясыйк бабай утары турында. Әйе, Австралия, Кытай, инде Европаның бик күп илләреннән бер 7 нитмәсәм алар һәрберсе үзләренең берсе немисчә язып калдыра, икенчесе чехча язып калдыра, берсе анда кытайча язып калдырган, шундый язмалар безнең нидә үзебезнең күп. Чөнки бабай утары дип нигә алай әйттем, үзебезнең балаларга сөйләп карыйм, оныкларга. Менә безнең бабайлар шушылай, минем әтиләр шулай яшәгән дип, шушы минем бабакайлар дип сөйләп карыйм бит инде. Алар аны аңлый алмый. Ничек инде алар, ничек яшәйләр шушындый ниләрдә, начар нидә эшләгәннәр, теге ниләр юк бит. Телевизор юк, телефон юк. Ничек алар яшәйләр? Шуннан инде минем менә шу татар авыллары оешмасы итәкчесе сөйләп куйганнан соң, мине белеп алгач, күп җирләргә чакыра башладылар. Килеп китегез әле, бездә дә менә мотор урыннар бар, карап китегез. Шулай дигәчтен мине чакырдылар Дамир әфәнде Зеленодольский районыннан. Дамир чакырды. Бу татар авылы төзегән икән. Мин аны белмәдем. Шуннан соң килсәм, шаклар каттым мин монда. Бу апайтып калган шундай иске кораллар, чаналар, җил тегермәннәре, шундай, бүтән ние каралган, шундай итеп эшләгән. Мин монда килеп, монда иченә кергәч инде аңладым, балаларга ничек итеп аңлатырга икән безнең бабакайлар яшәгән икән. Менә анда фәһим алырлык бик әйбер. Алар аңлайлар. Менә безнең бабаларыбыз ничек. Без, наверное, азакы буын, шушы буыннарны, шул ниләрне белә алган. Чөнки без анда үзебез әзме күп кенә булса да саман кирпичне беләбез, шитәннәрне беләбез. Салам түбәне беләбез. Салам түбәне беләбез. Алар бит белмиләр аны. Менә аларга шушы әйберне күрсәтеп калу, мия калса, бездән башка, менә безнең буын, ул азакы буын безнең. Безнең балалар аны белмиләр уже. Кешеләрдә кызыксыну уянса, җәй вакытлары, матур вакытларда барып күрергә, анда һәр даим хезмәтләндерүчеләр бармы? Менә безне карыйлар да хәзер, бездә барып күрәсе килә, бу бабай утарын дисәләр. Бар. Үзебезнең музей хезмәткәрләре бар. Димәк, һәр вакытта да юл ачык. Һәр вакыт, һәр көнне без дүшәмбе көнне генә эшләмиләр, ял итәләр, калган көнне һәр көнне иртәнге 10-нан кичке 6-га, 7-гә кадәр миндә, халык булганда инде караңга кадәр торалар җәй көннәрендә. Кичкә дә киләләр инде. Анда буа, анда умартачылык, анда музейга кергән кебек һәрбер аны барып күрсеннәр. Барып күрмичә бер тапшыру җитәрлек түгел, бер тапшыру кысаларына сыймый. Бабай утары хакында булды фикер. Сәләт пионер лагерында матур итеп эшләп килә. Бу башлангыч шулай ук бик кирәкле. Анда бару теләге булса, нинди таләпләр куела балаларга? Кемнәр анда килә ала, кемнәр ял итә ала? Менә миннән шәхсән сораучылар бар, фәкать татар баласы гына ял итә аламы? Татар телләрендә генә сәләтле балалар җыйналамы? Шул сорауларга да җавап биргән. Безнең бу башка нәрсәләр китеп инде, безнең бит Татарстанда бөтен дөньяда таралган сәләт лагере бар. Менә шушны без инде Марат Шарипов белән без 5 ел бергә эшләдек. Балаларны үзебезнең Башкортстанның балаларын җыеп эшләдек без аны. Төрле җирләрдә эшләдек инде, төрле Уфада да эшләдек без аны, Кондыракүлдә дә эшләдек. Әмма ләкин үзебезнең базабыз юк. Чөнки бала чагадан күп акча да җыеп булмый бит. Алар күбесе авыл җиреннән килә торган халыклар, кешеләр әтин.
Şundan менә şu бабай утарында минем нимә төште, бабай утарында шуны эшләргә. Һәм инде Лисфондтан җир алып, ул нине оформлять итеп, шушы матур, нарат урманы içinde biz инде йортлар төзедек үткән елны. Үткән елны без инде 300-дән артык бала кабул иттек. Монда Аллаһы бирсә, быел тагында шул шама бала кабул итәргә biz инде әзерләнеп киләбез, бөтен әзерлекләр бара. Июнь аеннан иң беренче без үзебезнең татар үзәге бар бит инде безнең шунда йөргән балаларны без июнь анда йөртәбез. Анда 12 яшькә тиктеләр аларны йөртәбез, балаларлар июнь аенда 15 көн 2 атна. Аннан инде июньнең азагыннан башына уже безнең шушы сәләт лагере башта керә. Аннан инде безнең алга лагере керә. Алга 2 төрле лагерь була. Чөнки сәләт ул безнең бөтен дөньяныкы. Монда алга ул инде безнең үзебезнең генә фақат үзебезнең генә эшләнгән үзебезнең генә эш. Һәм монда инде безнең балалар төрле яктан киләләр балалар. Балаларны без аларның теге кем икәнен аерып торырга юк. Безгә сәләтле балалар булсын. Biz инде безнең комиссия бар. Аларның олимпиадаларда катнашу кирәк, безгә спортивныйларда катнашу. Менә шундыйрак балаларны алып, без инде команда аларның сәләтләрен арттыртырга. Сәләтле бала янында сәләтсез бала дип кешене камситу ярамый. Ну, һәркемнең үзенең не бар. Без сәләтле балалар белән аларны команда без монда бигрәк тә табигать белән таныштыру безнең бара. Табигать алар үләннәр белән танышалар. Алар агач белән танышалар. Алар үз куллары белән безнең монда җиләк, бик матур җиләкләр пешәндә. Үләннәр үсә. Шушыларны җыеп алар үзләре шәйләр ясыйлар. Үзләре шушы җиләкләрне җыеп вареньелар ясыйлар. Алар шушында безнең үзебезнең кафеда алар пешерәләр безнең ризыкларны. Эш пишмаклар, бәлешләр, шушыларны пешереп, кыймакларны, тәйкмәтләрне пешереп, шушы үзләре кайнаткан вареньелар белән үткән елны безне бер көн буена шушы балаларның үзләре әзерләгән ризык белән без сыйландык. Менә ул шушы кадәр алар дәртләнеп, мастер-класс, алар дәртләнеп менә шулай итеп безгә ашаганны без ул бит инде әз генә мактап җибәрсәң, моннан да дәртләнеп китәләр. Канатларына шушындый себеркә бәйләргә йөртә. Ничек монча чабынырга? Менә алда җәйләр тора. Әгәр теләк белдерүчеләр булса, безнең телевизор караучыларыбыз нинди айларда, кайсы вакытларда җыйналыш туплану карала башлый һәм кайда мөрәҗәгать итәргә дисәләр? Яндексны ачсаң, бабай утары дип язсаң, Мәгълүматлар. Мәгълүмат шушында бөтен информация бар. Тыңлап утырам әле, барып рәхәтләнеп, бөтенләй 1-2 көн телефоннарны сүндереп, җәй көне шунда ятырга кирәк дип. Анда бездә бик интернет алмай, менә шуны сәйбәт балаларга әйе 1-2 урында гына ала. Шунда гына без балаларны китерәбез, кирәк чакта сөйләшәләр. Төрле бүтән җирдә алмый. Ата-ана белән бәйләнеш өчен генә. Бәйләнеш өчен аларны бер көнгә 2 тапкыр шунда 2 тапкыр алар 15 балага 2 әйдәмән була. Булар аларны каз үзенең нин саклап биреп, җыеп биреп. Булар шулай дип кенә шушы 15 баланы без әле тоттырабыз да, алар үзләре бүтән нәрсәгә алар урысча әйткәндә отвечать итәләр инде. Йолдыз колхозының җирлегендә булган атлар югалган бит инде колхоз таралганнан соң шуларны яңадан булдырып, һәр даим кымыз эшләп, хәтта көненә вакытында дип әйтергә кирәк, 120, дөрес әйтмәсәм 150, 200 шишә кымыз булдырыла килә. Бу хакларда шуннан соң менә шул хәтта шәҗәрәң, үзең генә шәҗәрәң түгел, бөтен авылың шәҗәрәсен, бөтен туган җирлегеңнең шәҗәрәсен бик матур олуг китап бастырылды. Анда гына түгел, әле тагын яңадан китаплар уйланып торасың. 4 китап, минем белгәнем генә 4, һәм берсе бигрәк тә матур исем белән Төмәнәккәем инде ансы инде барыбыз да тоткан саен сакланабыз һәм бу кадәр эшли алмыйбыз, булдыра алмыйбыз, инде без дип кенә карыйбыз һәм яшәүләрем минем җыр, яшәүләрем минем җир дип тәстәп куясы килә. Шунда җыр белән җир арасында мин әйтәм, шул хәтта дөрес уйланган бу фәниргә. Хәрефе белән и хәрефенә генә алышынган Фәнир Галимов. Фәнир, менә булар барысы да бер кеше, шушы кадәрле бер кеше, ул барыбер кемнәрнедер куйсаң да
хезмәткәрләрне куйсаң да, һәр кем нәрсә өчен җаваплы кешеләреңне билгеләсәң дә, барысы да үзенең күңелен аның өстенә син Рәсәй буйлап менә бу авыллар эшенә тотынгансың да. Өлгерүе ни кадәрлек, сәламәтлеккә дә зыян китермәскә кирәк. Шуңа күрә синең ышанып тапшырган кешеләрең бармы? Шуннан төмәнәгеңдә менә бу мәчет хакында аерым шул эшләрең гомумән рәхәтләнеп, кинәнеп, горур иттереп фикер йөртеп алыйк әле шул турыда. Һәм тергезләп килгән әле эш бара мәчет хакында да. Үзең генә Зифа ханым бер нәрсә эшләп булмый. Әйе. Чөнки минем кырында таянычым, гаиләм бар, балаларым бар. Алар без бергә эшлибез. Киленем дә, кияү дә без бергә эшлибез. Аллага шөкер. Инде оныклар шунда ук эшләр. Минем авылдашларым бар. Мин аларга таянам. Чөнки һәр даимны мин алар белән киңәшләшергә тырышам эшләгәндә. Һәрбер әйберне нитеп, һәм алар ярдәмчеләр бик күпләр. Анда да инде үземнең энекәшләр, үземнең хәзер инде теге племенниклар инде хәзер үсеп җиттеләр. Алар белән бергә эшләйбез. Инде үземнең предприятиянең без инде шул банкротка калган предприятиянең кешеләре алар шул ки калдылар безнең. Без бөтенесе без шул күчтек кенә. Бу колхозныкы да шулай булды. Шушы колхоз таралганнан соң без кешеләрне җибәрмәдек. Үзебезнең менә әле дә шул вакытта эшләгәннәрнең күбесе әле дә эшләйләр. Менә инде без 7нче елдан бирле шушы хозяйствоны хәзер инде КФХ инде без Йолдыз дип, элек ул Төмәнәк дип аталадыр. Һәм инде Шунда анда атлар калган иде. Атларны мин атлары белән алдым инде азрак теге урыс токымлы җигү атлары, тяжеловозлар дия кирәк. Без аларга инде племенной ниләр алып, свидетельстволар алып, атларны хәзер аругына соңга җиткердек. Рәхәт, ат янда рәхәт бит ул. Ат бит ул шундый безнең бабай атларында да бар. Без анда атларда кешеләрне йөртәбез, атландырып. Ишәкләрдә бәләкәй ниләрне, балаларны йөртәбез. Атларга атланып чыгып китәләр. Кыш көне чана, җәй көне арбаларда, кашопкаларда мотор иттереп менә шулай шуның сымак ат ул иратның бер таянычы һәм кирәк әйбере дип мин уйлыйм. Фәнир, инде бик күпләргә үрнәкле булырлык итеп зыяратлар әйләндереп алылу турында да бүген ул кадәрлек кабатлап сөйләп тору кирәкмәс, ләкин билгеле, инәки чишмәләрен тазартып, аның буйларында мин үзем йөргәнем бар, чишмәләрнең суларының тәмлелеге искиткеч, аның карагайларды матур итеп тезеп утыртып, инде алар урман булып шаулап киләләр. Һәм ничектер син тауның элекке зират түбәлерәк җирендә басып торгансың да, уйга калгансың да, шунда яңадан элекке мәчет урынын тергезергә кирәк дип карар кылгансың. Ул бит инде минем белүемчә мәчет булгачтан бар бит инде диярләр иде. Бу нинди максат белән? Без 86 елны мәчетләр сала башлаган вакытта нидән Пермь өлкәләреннән агач алып кайтып, үзебезнең картлары белән, үзебезнең авылдашлар белән без мәчет салган идек агачтан. Соңгы вакытларда сыймый башладык аларга. Шуннан инде безнең шушы минем авылның астында гына безнең беренче мәчет булган. Монда инде менә олы кешеләрнең әйтүе буенча минем бабамнар 50нче поколение тарихны актарып карап, мин инде 11 поколение үземнең анаклар белән бергә беләм. Һәм шушы бабамнар минем мәчетләрне салып йөрсә, безнең авылда 3 мәчет булган. Беренче мәчет менә шушы әле менә шушы минем нигәдер шушы урын һәр вакытта шундай мотор булып, якты булып төшемә керә. Минем һәр вакытта төшкә керә. Шушында салынган безнең бер бина бар иде. Ул эшләгәннәр яны бит комбинация итеп эшләгәннәр. Ниләр бетте, колхозлар бетте, бу шул ки калды. Шуннан аны минем ике туган алган иде инде сатып. Шуннан ул аны безнең шундый килешү аркасы белән бу здание миңа күчте. Шуннан анда магазин итеп барадык. Но миңа менә шу нигәдер гел тарта, мин энекәшкә биргән идем магазинга дип. Күңелем шушында яктылык, вот менә һәр вакытта мин шунда йөрим. Һәр вакыт шунда менә минем күңелем тарта шуннан соң. Шуннан менә шулай итеп мәчетне торгыза башладык инде бергә авылдашлар белән бергәләп мотор иттереп эшләрне эшләделәр. Кыргызстаннан килгән гаилә бер эшләде инде. Инде монда бик күп кенә. Һәм инде иң не без анда аерым мәдрәсә формасында bir класс эшләдек. Инде хәзер сыймай башладылар. Менә тагын 6 партия сатырга куштым. 6 партия. Бүгенге көндә 25-30лап безнең абыстайларыбыз укырга йөри менә. Халык рәхәтләнеп килеп, мотор итеп, озаннар әйтелә,
5 азанны әйтәләр көн сайын. Шулай итеп менә авылга нур керде, ям керде дип авылдашларыбыз шушындай сүзләрне әйтеп нитәләр. Миңа инде Бүтән җирдә тәрбияви әһәмияткә ия синең эшләп барган хезмәтләрнең нокталары исеме дә җисемле тәртип радиосын булдыру. Бу хакта әйтеп китмәй мөмкин түгел, Фәнир. Менә ул теге күп йөргәч мин инде һаман да шул фән дустым әйтәм инде мин ул мине Казанга нинди республикага йөртмәде. Казанда без бик бара торган идек. Ул Чистополь тирәсендә әйдәле Кабыздагы тәртип радиосы бар дип машинаны ачабыз да тәртип радиосын Казаннан кайтып Чистопольне үтеп киткәнче бу җырлай. Безнең үскән чагындагы җырлар. Әйтәм, ничек соң бездә моны эшләргә? Ничек итеп әйтәм, шуннан фән белән сөйләшеп, шуннан без инде Марат әфәндегә бардык, моның тәртип радиосының ние. Бу әйтә, моны ди безнең тәртип радиосы тарала хәзер ди. Бу бездә менә Казанда ди, аларның ние учредителе булган икән Москва кешесе, аңа кирәкмәй ди, моны безнең нитә ди, битерә ди. Мин әйтәм, мин ачарга йөрим дигәндә әйтәм, шушы синең кызыгып бирәле ди бүтән материалларыңны. Бу миңа безвозмездно бүтән җырларны, бүтән шушындый әйтемнәр фондны бирде бу миңарга бүтән язып. Мә Фәнир, пожалуйста, ачалсаңгаш. Шуна без 3 еллап йөрдек инде документ артыннан. Менә бүгенге көндә инде хәзер без ел ярым инде Аллага шөкер. Без алып барабыз, әкренләп кирип барсына да, тапшырулар да эшләп барабыз. Инде шушында игъланнар да бирәбез, үзебезнең теге балаларның укуларын төрле игъланнарны биреп. Менә без кайсы тарафларда тыңлый ала башлыйбыз сиңа табан җылышканда, нинди ешлыкларда ишетеп калсыннар әле? 91дә 9 ешлыгында без инде менә Буздак районында бик күп нинди тыңлый алабыз. Бәләбәй нинди тыңлый алабыз. Ну 100 километр менә мин үзем Бауланың тиягыннан бар Самар ягына барганда карап 100 километрга анда тигезрәк бит инде. Теге шакырлы булса инде анда нитә? Шакырга төшсәң, анда Бауланың тиягына 100 километр азнакыйга ала. Бакалы инде талырак җир анда менә Шаран, менә шулай шушы тирәләрне безнең инде нинең Оренбургка барып җиренә барып кергәнче бара, ул яклап тиякка барганда. Менә шулай итеп Аллага шөкер, тәртип радиосыбызда эшләп килә. Бик зур җаваплы эш йөкләтелгән. Мин уйлаган идем тәгаенләү куела икән, ул сайланып куела икән. Хәтта Рәсәй авыллары ассоциациясе җитәкчесе әйткәндә генә рәхәт, төп максаты һәм ниятләре бу хезмәтнең. Беләсезме, безнең бүтән Россия буенча менә мин әле 3 ел булды инде, быел 4 ел була. Башта аңлый алмадым, әйтәм, ничек иттереп моны бер-беребезне тупларга соң. Чөнки безнең төрле регионнарда шундый авыл өчен янып торган кешеләр бар. Менә әле яңарак кына без Оренбург шәһәрендә йөреп кайттык анда. Анда Каргалы дигән бик улы, бик 4500 авыл бит инде. Шушында Безне карыйлар Каргалы да. Әйе, менә без анда барып шаккатып кайттык. Чөнки искитмәле авыл. Инде аның нидә бик борынгы бит инде андагы ташлар, анда ниләр карыйсың. Менә анда шушындай ни уйлап тапкан. Бүтән җирдә фермерлар тигендә бер утырган, монда булай эшләйләр. Монда менә шундый ниткәннәр 6 фермерны бер тирәгә урнаштырып куйганнар. Менә алар үзләре бер урам булып, шушларга җир биргәннәр дә, монда бер салган, монда бер салган, монда булар җир белән генә шөгыльләнәләр. Без аларга шакатып бер шундый матур йортлар төзеп куйганнар. Аның ичендә телевизорлар куеп, камералар куеп, җылы гаражлар ясап, современный итеп ясаганнар. Без аңа исләр китеп кайттык. Менә шушы кешеләр кебек шушыны бүтән җирдә дә эшләй алабыз без шушыны. Димәк, сез матур тәҗрибәләрне күреп, уртаклашып, үрнәк хозурында башка авылларга җиткерү теләгендә, күтәреп авылларны күтәрү теләгендә менә шу эшләрне башкарасыз. Шулай кирәктер дип уйлыйм мин. Чөнки менә үткән елның июнь айында балалар лагере чакта мин үземә бабайтарына чакырдым аларны, Тимаз районына чакырдым. Һәм аларда теплицалар күрсәттем килгән кешеләргә. Пермь өлкәсеннән, Киров өлкәсеннән килделәр. Алар шуннан Новгородтан килделәр, күрсәттем. Менә шушы кешеләрдән уже кайтып сөйләгәннәр дә,
Kişiler iki kişi geldi. Perm ülkesinden hem Kirov ülkesinden bizning Tbilisilardan kelip örnek alıp biterge. Искиткерлек бай шул кадәрлек синең күңелдә язма, ничәдер китаплар тупларлык. Мин үлем син олыгая мемуарлар өстендә генә утыра торган шәхесебез булырсыңдыр, Фәнир. Вакыт юк, утырмам дип уйлыйм мин, Зифа ханым. Мин белмим инде сине. Утырырсыз вакыт түгел. Ансын инде иптәшең әйтмешли, безнең Фәнир туктый алмый, анда бу эшләрне туктатсаң, аның инде йөрәге тукталган кебек булыр, йөрсен, без бар, бөтенебез дә риза булып торабыз гына ди. Минем туганнар, минем буында хәтта 4 тапкыр өйләнгәннәр дә булган. Менә мин бер тапкыр гына түгел, миңа калса яшьлек мөхәббәте дә, сыйныфташ та. Тормыш кыра башлаганнан бирле бүгенгә кадәр дә иң тугры булып калган бердән-бер бәхетле һәм ул үзе дә шул кадәр тиң генә яр булган без бөтенебез дә хөрмәт иткән Тәнзилә. Тәнзилә белән чынлап та күпләр белмәсә дә әйтеп китәсе килә. Инде кайда таныштың дип ни хәле ялмыйчы мин Фәниргә сорау биреп торам инде. Парт артында, мәктәптә, бер урамда үскәннәр алар. Тәнзилә шул кадәрлек күтәрешмәсә, Тәнзилә уртак итеп бүлешмәсә, төнне кайткан әрнүләрен, авыр вакытларын күрмәсә, бу кадәрлек җан булып, бер җан булып яшәүләр булмас иде. Беренче көннән ахырына кадәр гаилә хакында, балалар хакында, аныклар бишәү. Бишәү Аллага шөкер. 5 анык йөгереп, өйгә кайткач да шундый зур бәхет. Аларның традициялар буенча синең чикләү вакытында чикләүккә, җиләк вакытында җиләкләргә алып барып йөргәннәрне шәхсән мин бик күп беләм. Тәнзилә хакында. Бүгенге көнгә кадәрлек булган гомерлек юлдашың хакында менә әйтсеннәр. Башка көннәрдә хатынга әйтергә җылы сүз, әйтергә вакыт таба алмыйбыз дисеннәр, рәхәтләнеп тыңласын әле егетләр. Берничә сүз ишетәс килә. Шунда инде гаиләң терәк булмаса, миңа калса нәрсәләрдер эшләргә ул кайф та булмый торгандыр. Өйгә кайтканда өйгә аш исе килеп тормаса, өйдә ут янып тормаса, яктылык булмаса, шунда оныкларың, балаларың йөрмәсә, ул эшләүнең мәгънәсе юктыр дип уйлыйм. Нигә кирәк инде ул? Аларда булмаса эшләүнең мәгънәсе. Һәм инде шундайса без инде хатын белән бергә укыдык. 8 ел бергә укыдык. Ана инде аерышыбрак тордык. Ул мин авылда калып кичке мәктәпне бетереп, берне бетердем. Ул инде шәһәрдә бетерде 10 класс. Шуннан инде армия сафлары, армиядан кайткач инде озакта йөрмәдек, өйләнешергә туры килде. Һәм инде менә Аллага шөкер, бер кыз, бер ул үстереп, кияүле киленне булдык. Инде менә хәзер 5 оныгыбыз бар. Олысы инде Казанда укый, менә 3нче, 4нче курсны тәмамлый инде быел. Аллаһы бирсә, икенчесе тагын шунда Казанга барам дип, хәзер менә быел 11-не бетерә. Ансы да Казанга барам диенде. Үзебезнең энергетик булырга нияте бар инде. Шулай иттереп калганнар үсеп киләләр әкренәп. Һәм инде икесе безнең бик матур иттереп татар үзәгенә йөри. Алар безнең якшәмбе көн бит әле балаларны татар безнең мәктәбедә бар. Татарча алар спектакльләр куялар. Әле генә 23 февральгә менә әтиләрен безне коттадылар. Солдатлар булып киенеп, шундый 8 мартка әниләрен, әбиләрен котладылар. Шулай ук менә матур иттереп, үзебезнең телдә сөйләшеп, үзебезнең гореф-гадәтләребезне аларга да биреп калдырасыз килеп яшәбез. Шуннан да мин бәхетле семья дип әйтәсем килә, гаилә. Чөнки гаиләң иң беренче гаилә инде ул. Гаилә булмаган җирдә ул бер нәрсә дә эшләс килмәй торган, тфу-тфу, теге Ходай күп күрмәсен, шайтан ишетмәсен. Һәм инде гаиләләрем исән сау булып, туганнарым исән сау булып, бергә алдагы елларны бергә матур иттереп, дуслар белән бергә матур иттереп яшәргә иде, яшәргә. Yüzüler şime tuğanыңнан, tuğan indi ol. Жиде бауын бабаңнардан, сиңа тере мирас ол. Әлдә сіз бар туғаннарым, Юаныш таянышым, хәсрәтләрне таратушы, туғаны дип жан атушы, шатлығым куанышым. Инде Тәнзилә хакында
Әйтмей мөмкин түгел. Анарга безнең бөтенебезнең менә күпме артистлар, күпме иҗатташ дуслар, ул берсе фәннең Светланасы булды гомер буена. Тәмле ризыклары белән инде генә артистлар килеп кермәсен, кемнәр белә генә фән кайтмасын, кайсы вакытларда ишек ачык. Бу яктан Тәнзиләнең оят була торган иде, хәтта ничек кеше өлгерәп эшләде дә, шул эшләгән вакытта һәр вакыт бәлеш өстәлдә. Хәзер төнлә гастрольләрдән кайтабыз. Бу Әбиткә хәтле аз-маз йокланыла бит инде төнлә генә кайткач, иркәләнебрәк тә, сездә кунакта чакта. Тәнзилә кайта, кухняда аш-су бүлмәсендә, әлегә берәй дә күренми. Аша, духовка, газ плитәсен, өстәлнең яртысын тутырып бәлеш килеп утыра. Хәзер Җокыдан Зифан Агаева тора. Мин әйтәм, әниә, син бит бәлеш пешереп тормадың әле? Син бит эштә булдың. Үзе пешә инде ул куйгач ди. Гел шулай булды. Гел күпме кунак булды. Кемнәр генә булмады. Һәм эш дәрәҗәләрендә, чын-чынында да күтәрешеп, гомерне матур итеп, барын бүлешеп яшәгән шушы аралык тирән картлыкка шәбергә барсын. Амин. Тәнзилә ишетеп торсын. Һәм шулай ук фәннең Светланасы да ишетеп торсын. Форсаттан файдаланып әйтәсе килә. Кызлар, егетләрнең эшен генә түгел, илебезгә, җиребезгә кирәкле егетләрнең җаны сагында булган кызлар бу икәү дип әйтәсе килә. Хәзер инде кыскарак сораулар тотып, кыскарак җавапларга күчәсе килә. Фәнир нинди төшләр күрә? Әлбәттә, мәчетне аңладык, йоклаганда еш. Мин шундый төшләр күбрәк күрәм, дөресен әйткәндә. Начар төшләр күргәнем юк минем. Мин ничектер нәрсәдер төзүем, нәрсәдер нидер инде минем, нәрсәдер теге инде күп еллар шушы шундый төшләр керәр. Аллага шөкер, начар төшләр күргәнем юк. Димәк, планнарың, максатларың төшендә эшең һаман дәвам итә. Яки аның ниндидер күрсәткече иртәгәсе көнгә. Мин аны шунда төш күргән, уянып киткәндә бу 50 сәгать 4 була. Или иртәнге 5 чамасы була бит инде. Все, уйлап ятасың. Ага, мына бу төшкерде бит миңа шуны эшләргә кирәк. Мына шушы әйбер, шушында минем туа нәрсәдер эшләргә кирәк. Шушы лагерьнең шунда куярга кирәк, балаларга ничек рәхәт була. Мына гел шушы минем иртән миңа әйтәләр инде. Бүген ничәдән торып уйлый башладым. Үзең бар. Бер яңалык килеп әйтсәм, эштә инде моны ничәдә торып уйладың диләр. Шундый ниләр белән. Бәлки чакта мин беләм. Әниеңнең хәтерләүләре, Аллага шөкер, урыннары җмакта булсын, Бибинур апа белән таныш булып калуыма бик бәхетлемен. Үз сүзле, гел үзенең сүзендә тора торган, куйган максатына ирешә торган, эшли торган булгансың. Шулай дип әйтә торган иде. Шулай. Әлеге вакытка кадәр бәлкидән берәр тискәре ягың калдымы синең? Үзең кайсы ягыңны танып әйтәләсеңме, әллә белгән генә әйтмәйм дип әйтәләсең? Бармы синең берәр кирәкмәгән сыйфат синдә? Моны инде минем бергә хезмәттәшләремә сорарга кирәк. Алар әйтә инде, все әйткән икән, моны эшләргә кирәк инде. Бу минемчә. Алар килеп эшләсәп, дитәсәм сүттерәм инде моны. Моны минем начарга да шушы, конечно, минемчә булырга тиеш моны. Мин элек-электән инәкине Шундап сүттергән бармы? Бар. Моны минемчә, алар ачылана торгандыр инде. Мин әйтәм, ну шушлай барга кирәк бит моны. Үзеңә карата әйткәнең бармы? Менә бу сыйфатың кирәкми. Мосы кешеләргә карата, әлбәттә. Менә бу комача ул исеңә бу сыйфатың. Тормышта икенчерәк булырга кирәк дип әйткән берәр үзеңә бәйләнә торган сыйфат бар. Йомшаклык җитеп битми миңа дә. Нигәдер шушы әйберне кайсы чагында кырысрак булып китәм. Менә шушы әйберем кайсы чагында мин ялып та куям, шушы үземне ягыдан ялап калам. Хәзер менә оялмыйча гына әйтәле, Фәнир Галимовны тормышта нәрсә елатырга мөмкин, нәрсә йомшартырга мөмкин? Мин юк әйбердән генә җылайм. Мин моны телевизор караганда жди минаны, мин гел җылап утырам аны. Шушындый әйберләр, берәр моторрак җыр булыр икән, мин җылап утырам инде аны моны. Спектакль, мин карайм, спектакль үзебезнең татар театрыбызның Тыймас театры. Мин күп йөрим спектакльләрне моны. Мин анда гел җылап утырам инде. Кеше шатланса да җылайм. Ниядер моны мин шушы җылак мин ялам, конечно, кайчанда. Яшәр сөртеп, ну миңа җыласам рәхәт. Авырлыклар вакытында менә булай дип әйтелгән аралык бар. Кемгәдер ышанасың да, шул кешене якынайтасың да, шул кадәрлек бер адымы белән күңелне кайтара һәм менә бу яктан бу якка кергән була. Менә бу киртәне үтеп бик якынлашкан була һәм бик күңелен кайта ул кешеләргә. Булдымы тормышта шундыйлар? Бик күп булды. Мондый әйберләр ул инде иң якын кешеләр кайчагында бик кыенсың. Мин менә соңгы әдрәк синең кырыңда акча белән эшләй башсаң, дуслар да күбәлә, туганнар да якынрак килә башлай. Моны мин аңладым. Үзе кеше кулы белән бая әйттек бит инде. Кем үзе кармак тотала, ул кеше кармак кына алып бирә кирәк.
акча бирергә кирәкми, нәрсәдер алып бирергә кирәкми. Менә шул вакытта син миңа калса, зато шул вакытта син әшәкел калган, ягыдан син әйбәт буласың. Миңа калса, кешегә акча бирәсең икән, аңа әйтин син нәрсәдер бирәсең икән, син дуа гына кылырга куш. Бар бит шундый да халыкның бик матур әйтеме. Аш белән, таш белән бәргәнгә аш белән бәр. Әгелгән алай итеп буламы? Әйт әле. Берәү әйтте ди бит, улына сәфәргә чыгара җыена икән. Улым, син бик нигә карт булган инде. Улым, син урамнан юлыңда барган чакта һәрбер өргән эткә таш ырытып барма. Барып җитә алмассың барасы җиреңә дип әйтте ди. Менә бу бит шул кадәр акыллы, уларны матур итеп әйткән. Монда нинди мәгънә ята, шул кадәрле мәгънә. Гел алай итеп барып җитә торган җиргә. Аш ырытып та кешене, без бит кеше шундый кеше тоя белмибез. Кешеләргә белән эшләгәндә авыр, әлбәттә җиңел генә түгел. Иң авыры ни синең өчен? Минем кеше белән эшләгәндә әллә ни юктыр, авырлык юктыр дим. Мин яратмыйм алдашканны. Минем менә алдай башласалар, әле ул бигрәк тә үзең белә торып, менә син белә торып, сине алдарга тырышканда, менә шушы минем өчен ул бик авыр әйбер. Бик авыр әйбер. Мин шунда әдерәк кавырымта китәргә мөмкинлегем бар минем. Кешеләргә файдалы булсын дип. Менә мин дөресен әйтсәм, яхшы булмый кеше күңеленә. Монда әзрәк алдабрак әйтергә кирәк дип үз гомереңдә бер тапкыр булдымы шундый? Булгандыр инде, чөнки һәр кайчагында бит кемгәдер менә шул әдерәк уратып битергән кыен булмасын өчен әйтәсең. Әйтәсең. Кемгәдер инде, дөресен әйткәндә мин бик туры бәреп әйтә алмыйм, конечно. Минем андый гадәт юк. 70% минем иштә бөтенләй бирде. Мин әйтеп бетерә алмыйм. Сине мин теге борынгы кешеләргә тиңләр идем. Шул кадәр тәҗрибә синдә, ләкин әле гомер матур гына вакыты синең. Шулай да шул үткән елларыңда үкенечләр калган җирләр бармы? Беләсезме, минем иң менә бүгендә минем әткинең үлгәненә инде хәзер 84 елны үлгән, инде хәзер аңа 34 ел була бит инде. Шушы ел ичендә минем әтием теге ниләре сидик куыклары белән ширләп рак белән үлеп китте. Йөрәгенә операция ясарлык түгел, йөрәге түзмәл түгел. Менә мин шуңа гына әйтәм, шул вакытта нигә нәрсәдер мен эшләмәдек микән? Яшча аңлап бетмәбез миндә. Шушы менә минем нидә хаманда менә минем күңелдә шушы әткинең ярдәм ителмәгәнгә, менә мин хаманда аның зиратына барсам да теге гафутын бәй шундый итеп нитәм. Нәрсәдер хәзерге вакытта булса, конечно, эшләр икән инде. Тегендә ярдәм итәр була, күпмедер гомерен саклап алган. Ул күзгә карап китеп барды. Менә шушы минем нидә бик аянычлы. Киләчәккә китеп барыш, шушы кадәр матур мәшәкатьле юлдан зур эшләр майтарып, алда синең нинди иң зур максатың тора, хыялың? Авылымны мин бүтән нигә танытып торасым килә. Инде аны бик күп беләр, Австралия белә, Кытай белә, Европала беләләр, кая барсаң да төмәнәк дигәне белән мин аны тагын да кешеләре белән матурлап, авылны гына түгел, кешеләре белән матурлап, кешеләре белән үзебезнең авылның төзеклеге белән һәм инде шушында үземнең оныкларымны да, улларымны да, кызларымны да шу төмәнәккә җәлеп итеп, алар да шушы нене дәвам итәрлек кешеләр булып каласыннар дигән менә өметтә яшим инде. Белмим ничек килеп чыгар. Шундай теләкләрдә. Тапшыруның азагында бик тәмлесен калдырам. Нинди генә юллар, нинди генә эшләр эшләсәң дә, нинди генә матурлыклар булдырсаң да, ул синең җаныңда барыбер җыр беренче чиратта, Фәнир. Моны син миңа карап юк дип әйтә алмыйсың. Чөнки мин белгән композитор буларак, билгеле җырлар, сандугач гомерләре, безне көтәләр, кайтык дускай, әлеге вакытларда күп. Әйтергә кирәк, Австралиядагы Суфия ханымның сүзләренә дуслыгыгыз белән инде матур җырлар тудырасыз, әле дә хезмәттәшлек бара. Син барыбер кайсы вакытта бөтенесен үтәреп куеп ал баяныңны дисең Фәниргә? Мин менә минем эштә бар ул, миндә хромкада бар, баянда бар. Мин бөтен кеше кайтып бетә. Мин кайтып беткәчтен атнага бер
2-3 gün мен отырап алам. Отырам, 1 сағат шында, сағат ярым отырам. Кіші қойды бите, 6 ярты, 6-ға қойды бітелер енді. Мен рахаттленіп, өзімнің бөлмеде шушыларына ойнап, шында шиғырлеріне ақтарып отырып, оларға жырлар шығарып, шулайттырып отырам, Аллаға шүкір, ол яқлап, мына мен шуннан соң көңілім бушап, үйге қайтып, ondan енді ошағаннан соң тағын тышқа шығып кетем әлі 1 сағаттан артығырақ жүріп қайтам, енді генә вақыт болса да. Кишилер дегеннәре дә яшьләрдән алып бөек матур халык исемен яулаган артистларыбыз данлады. Җырларына киләчәктә дә матур җырлар хезмәттән ара. Элек тә әйткәннәр бит җыр белән хезмәтне данлап. Шуңа күрә Фәнир алда шулай яшәргә булсын. Ни кызганыч, тапшыру ахырына якынлашты дип мин түгел вакыт бармак кыяный миңа. Мин инде дуслар Фәниргә карап булай әйтер идем. Әлдә үзең дә белмисеңдер инде син кем икәнеңне. Дип әйтер идем. Күбрәк булсын иде. Мындай затлар арабызда күпкә яшисе килер иде тормышта. Һәм эшлисе дә килер иде дип әйтәсе килә. Фәнир, узып барган гомерләр көндә өстәлә бу якка. Югала торган ягы дибез. Анда озыная бара. Киләчәк бу як озынайганда кыскара кызганычка каршы. Һәм күпләр без әйтәбез. Бүген яшик шуның өчен. Бүген яшәгәнеңне бел, кадерен дибез. Ләкин синең йөрәк алай гына дип типми. Синең йөрәк бу ягында уйлап, уртада яши. Чөнки синең үзеңне әйткән сүзең тарихны белмәсәк без юк. Киләчәк үткәннәрсез булмый. Шулай атлый Фәнир Галимов горур итеп җиребез буйлап. Матур якты эзләр калдырып, үз көен килә, үз җырын җырлап. Аның белән очрашканнан соң һәр вакытта һәм бүген дә күңелләр матур уйлар уя, иртәгәгә матур хыяллар туа. Киләсе күрешүләргә кадәр күзгә күз карашып, тапшыруның алдагы чыгарылышларында матур шәхесләр вәгъдә иман миннән сезгә дуслар. Әллә күпме эшләрегез кыйралып ята идеме? Менә хәзер торабыз да, кузгалабыз да, аларның хуҗаларын табабыз. Мондый шәхес белән очрашканнан соң эшләребез күпкә алга китәр, яшәргә дә, эшләргә дә дәрт артты бу минутларда. Әлегә сау булыгыз.